Мәктәп балаларының көтеп алынган каникулы җитте. Аларның ялларын файдалы, кызыклы итеп үткәрү өчен республикабызда төрле спорт, мәдәни чаралар оештырылып тора. Балалар арасында күңел биреп рәсем ясау, кул эшләнмәләрен иҗат итүдә җәйге ялның аерылгысыз бер гамәле. Талантлы балаларның берсеннән-берсе матур кул эшләнмәләрен сезнең игътибарга да тәкъдим итәбез. Берсеннән-берсе матур кырылмалар, тырышлык һәм теләк күрсәтсәң, әллә ниләрдә тудырырга була икән. Казан шәһәре Яңа Савин районында урнашкан 23-нче номерлы лицей балалары, укытучылар, әти-әниләр тырышлыгы нәтиҗәсе булып, гаҗәеп кул эшләре күргәзмәсе барлыкка килде. Казаныбызның Яңа Савин районында урнашкан 23-нче лицейында проектлар эшчәнлеге 2 юнәлештә алып барыла. Бу шәхси проектлар һәм класс проектлары. Шәхси проектлар 9-11 сыйныфларда класс җитәкчелеге белән берлектә балалар үзләре сайлап алсалар темаларны, класс проектлары администрация тарафыннан билгеләнә. Быелгы уку елында проектларның темасы илебезнең истәлекле урыннары. Һәр сыйныфка Россиянең бер шәһәре билгеләнде. Укучылар шушы шәһәрнең тарихын, мәдәниятен, традицияларын өйрәнделәр. Истәлекле урыннары белән таныштылар һәм шушы истәлекле урыннарның берсен сайлап алып, шул урынның макетын ясадылар. Әлеге күргәзмәдә ниләр генә куелмаган, балаларның фантазиялары шул кадәр дә бай, гади генә материаллардан да бик күп төрдәге сәнгать әсәре тудыра алар. Кайберләре безгә бик танышлар. Кайсы шәһәрдән нинди бина булуын бик тиз абайлап аласың. Төп төгәл күчерелмәсе. Россия шәһәрләрендә собор, храм, мәчет, ширкәүләр бик зур урын алып тора. Һәрбер сыйныф укучылары да нәкъ менә әлеге объектларга тукталып киттеләр. Аларның тарихы бик бай. Шуңа күрә укучылар шушы тарихи истәлекле урыннарга тукталганнар. Шулай ук театр, музей, манаралар турында да бик күп мәгълүматлар туплаганнар. 7-нче сыйныф укучылары Владимир шәһәренең алтын капка макетын ясаганнар. Әлеге капка сакчы капка ролен үтәгән. Бу капка аркылы князьләр сугышка киткәннәр. Һәм сугыштан кайтканда аларны тантаналы рәвештә шушы капка янында каршы алганнар. Суздаль шәһәренең Ильин ширкәүе, Мәскәүдә урнашкан Бөек Иванның колокольне. Шулай ук храм Спас на Крови. Бу храм Петербург шәһәрендә урнашкан. Псков шәһәрендә храм Покрова и Рождества от Пролома. Шулай ук Петербург шәһәрендә Кышкы сарай һәм әлбәттә инде Казан шәһәрендә урнашкан Кол Шәриф мәчете, Сөембикә манарасы да һәм башка бик күп шәһәрләрнең истәлекле урыннары, макетлар үз урынын алганнар. Макетлар турында, шушы объектлар турында һәрбер класс укучылары тарихын да шәһәрнең, мәдәниятен дә өйрәнделәр. Алар шушы макет белән генә түгел, халык турында да, тарих турында да бик күп мәгълүмат тупладылар. Бу эшләрне башкарган вакытта әлбәттә инде әти-әниләрендә ярдәме булды. Без аларга бик рәхмәтле. Әлеге шөгыльгә бала бер тартылдымы, мавыгуы, гомерлек шөгыльгә дә әйләнергә мөмкин. Карап торсаң шаккатасың, бу бит балалар кулы белән тудырылган матурлык. Бу экспонатларның барысында туплап, без лицейбызда киләчәктә музей эшләп чыгачакбыз. Бу музей илебезнең истәлекле урыннары дип аталачак. Әти-әниләрнең ярдәме кергән, укытучыларның тырышлыгы кергән әлеге проектлар һәммәсе бу музейда урын алачак. Үткәнен, тарихын белгән халыкның киләчәге дә өметле, якты булачак. Без моңа ышанабыз. Белем бирү йортының төп бурычы балаларга нәтиҗәле ярдәм күрсәтү, белем һәм тәрбия бирү юнәлешендә эшләү, мәктәп коллективының әти-әниләр белән берлектә оештырылган нәтиҗәле юнәлеше. Фәннур Хәсәнов, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.